Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшыруны башлап, экраннар алдына Николаевка районы Зур Чиркли авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Аюпова Сания Аббас кызын чакырып алам. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып, улы Фәрид, килене Гүзәл, кызы Мәрьям, кияве Али, оныклары Хамид, Гөлсинә, Илнур, Камилә, Мәдинә, Камил котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның котлауларына шулай ук кодагыйсы да бик теләп кушыла. Әни, әллә әйтеп бетереп буламысың? Никадәр без бәхетле икәнме? Син янәшә бездә булганда без һаман сабый бала. Без һаман күкрәгеңә сыенып, зарларыбызны сөйләп, шатлыкларыбыз белән дә бүлешә алабыз. Синең гүзәл бәйрәмең безнең өчен дә зур бәйрәм. Синең дөньяга тууың безгә Аллаһыдан зур бүләк. Әниебез безнең зур сынау аркылы үтте. Шаулап гомерләре барганда, көтмәгәндә бик яшьли әтиебез безнең мәңгелеккә ташлап китте. Үлеп яраткан кешебезне югалту билгеле булганча бик авыр булды. Әле һаман да ул төннәрен уянып, мендәрләргә башын куеп елый, искә төшереп, кәефен төшерә. Ул чак бит абыема 5, миңа 4 кенә яшь иде. Билгеле, аның күңелендә ничек бу балаларымны ялгызым тәрбияләп аякка бастырырмын дигән уйларда булгандыр. Әмма ул бер генә дә сынмады. Күп санлы туганнар, дуслар ярдәм иттеләр. Әнкәй исә балаларым дип ут йотты. Вакыт узды. Барысында җиңә килеп, әнкәй дә матур гомер чагына җитте. Без инде тормышта урнашкан, бу дөньяда безнең урыннар табылган. Әнкәйнең олы сөенечләре булып, татлы оныклары үсеп җитә. Шул соң газизыбыз иң бәхетле мизгелләр түгелме? Әнкәебез безгә зур ярдәмче. Оныкларын үз балалары сыман яратып, иркәләп үстерешә. Мең рәхмәт барысы өчен дә аңа. Әнкәйне бар туганнар, дуслар, күршеләр дә хөрмәт итә. Үзенең акыллы, тәртипле, тәҗрибәле булуыңны күрсәтеп яшисең. Туган көнең белән котлап, тыныч, имин гомерләр телибез. Әлеге гомердә бары бәхетең генә булсын иде. Кадерлебез, бездән сиңа зур теләк, саулыклы, озын гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп, озын-озак яшә. Оныкларың сине шул кадәр көчле яраталар. Әбекәй дигән сүзләре авыздан өзми яшиләр. Әнкәебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тиң җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше. Без бәхетле янда булганда. Мең рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдыңда. Без һаман да сабый бала гына бу дөньяда әнкәй булганда. Котлы булсын гүзәл туган көнең. Бәхетләрең телибез тулысын. Шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Хөрмәтле Сания Аббасовна, без бу җылы котлауларга шулай ук кушылабыз һәм дөньяның бар изгелекләрен теләп, балаларыгызның музыкаль бүләгендә сезгә юллыйбыз. Ярдәм итә, берәү теләп ярдан итә. Саный тормыш судан алыр, утларында үтә. Гомер үтә, көтә, нидер өмет итә. Бәхет кошын инде тотам, дигәч кенә очып китә. Гомер үтә, көтә, нидер өмет итә. Бәхет кошын инде тотам, дигәч кенә очып китә. Күпме ялгышлардан тора язмыш. Хыялыңны, уйларыңны үз җаена бара язмыш. Гомеремне әммә кызы юк
kız olan şulayda durmuş kızı şulayda durmuş kızı Saniya Abbas kızı Ayupova hürmetine qabat kıtlav səlami yangırı. Bu yolu ana apaları Raziye, Asiye, Merziye, singlisi Hava, abısı Reşid, jingesi Nasiha, kilini Reis'e gayleleri bilen kıtlab, jıllı tileklerin yollular. Kim yazgansın bu tırmışını, kim kitabın okugan? Şuşu jırının yolları yeriksizden iske tüşe yakınыбыз turunda seyli başlaganda. Tırmış təgərməçi siyiklibizni köp sınavlar aşağı ötkerdi. İşli gailede üsken bala bularak ul bar işke de öğrenip bik akıllı, matur, ungan hatın kız bulup jitişti. Gımirlikке bulur degen yar saylap öz gailesin kırdı. Kuluna ılı bәхет bularak 2 tatlı balasın aldı. Emma bar kanat kağı uzak yazmagan bulgan. Yazmıştan uzmuş yok. Emma ul eti de, eni de bula alıp 2 balasın şın kişi itti. Olu yaşta buluğuna qaramastan Saniya biz big yaratıp bakşasında yaşılşe, jilek jimiş üstüre. Dilini yatarlık təmli aşlar pişirip, kurşu külen, toğan tomaşalarını qunaq getirge yarata ol. Üstevine ungan kullu hatın kız bularak türlü eybirler beylerge siye. Biz anı şul kadar kişli yaratabız ki, ana azın gımır gine tilibiz. Bizni şulay şatlandırıp, alda da matur gımır kişirsin. Yakınların yeneşengde bulsun. Bala anıklarının kaygısını körerge yazmasın sina. Seyikli biz, tırmış, yazmış, alar türlü, ışamagan birsi-birsine. Kimlergedir eyip bire, kimlerdendir nidir köpsine. Birevlerini tuğanda uğzırlı, ikincisin sını ızaklap, kimge aşağı bәхет kapkaların, kimgedir bikli yızaklap. Üzü kilgen bәхет tuğil, izlep tapkan bәхет kadirli, ütken indi. Hazırgıge seyinip yaşasak şığımırını. Kutlu bulsun senin tuğan günün. Sen bulganda bizge big rahat. Bu dünyaga tuğanına, bulganına, barsa için sana zor rahmet. Xuday sana selametlik bire kürsin gımırge. Eli ınıkşalarını da yazsın idi körerge. Şuşa şiğir beylememiz bulsun bizden zor bülek. Izzak yaşa yakınыбыз. Sen bizge big kirek. Kadirli Saniya Abbasovna, ihlastan matur tuğan kenigiz bilen kıtlap, yakınlarıgız saylagan jirni bülekke yollybız. Bәхетле bulağız. Yırak kaldı bala şakılar, uzda yegil şaklarda. Hünrülerim uzun bara, yar suşatlar atılarda. Yarsın meleğim müratım, yarsın meleğim müratım, Kur'an'ı biyetkene. Şapkan şakta şapsan idi, şapkan şakta şapsan idi, şapasın belirtkene. Yarsın meleğim müratım, yarsın meleğim müratım, Kur'an'ı biyetkene. Şapkan şakta şapsan idi, şapkan şakta şapsan idi, şapasın belirtkene. Ni bulasın gönür atın, yarsı şapmasan, özün tapkan doğru yoldan salmakına atılasan. Yarsın meleğim müratım, yarsın meleğim müratım, Kur'an'ı biyetkene. Şapkan şakta şapsan idi, şapkan şakta şapsan idi, şapasın belirtkene.
atlarımız yarsıp şapıp aramasın, dizgininden tutkan şapta kullarımız tanımasın. Yarsın meleğim müratım, yarsın meleğim müratım, dur hele bir yetkene. Şapkan şapkan şapsan idi, şapkan şapkan şapsan idi, şamasın belirtkene. Yarsın meleğim müratım, yarsın meleğim müratım, dur hele bir yetkene. Şapkan şapkan şapsan idi, şapkan şapkan şapsan idi, şamasın belirtkene. Şamasın belirtkene.